Кайда илтә язмыш юлларым? Җиңүгәме? Әллә үлемгә? Син күргәнсең, беләм, күргәнсең. Сагыш салма ана күңеленә. Әйт дөресен, кайда зур улым? Дөньядамы бәгърем, күз нурым? Кайта алмады өйгә зур улым. Сугышып үлде бәгърем, күз нурым. Икенчесе, икенчесе бәлки исәндер, Җил аңардан миңа исәдер. Әйтче, әйтче йөргән юлыңда Күрмәдеңме минем улымны? Күкрәк сөт имезеп, тибрәтеп, мин өч лачын илгә үстердем. Бөек Җиңү җырын өйрәтеп, кошларымны кырга очырдым. Ике улым кире кайтмады. Кешнәп йөри кырда атлары. Мин аларга бирдем канымны. Алар аны ерак калдырды. Бөек Җиңү өчен агызып. Илгә Җиңү таңы кабызып. Алып кайтты бөек бу Җиңүне. Кече улым, батыр лачыным. Улым! Кайттың, улым! Улым, алтыным! Бердәнберем минем, актыгым! Ай! Бер кайгырсам, ике шатланам. Һәр тамчысы хәләл сөтемнең. Илдә мәңге үлмәс ат алып, Үлә белгән уллар үстердем. Рядовой Винокуров Борис Александрович родился в 1915 году в городе Мензелинск. Звание Героя Советского Союза присвоено в 1940 году посмертно. Младший сержант Галиев Фахрази Галиевич родился в 1912 году в деревне Ямаково Мензелинского района. Звание Героя Советского Союза присвоено в 1944 году. Генерал-полковник Василий Николаевич Гордов родился в 1896 году в селе Старая Матвеевка Мензелинского района. Присвоено звание Героя Советского Союза в 1945 году. Полный кавалер орденов славы, старшина Алексей Андреевич Горячев, родился в 1917 году в деревне Филимоновка Мензелинского района. Капитан Тапиков Самуил Михайлович родился в 1915 году в селе Новый Мелькень Мензелинского района. Звание Героя Советского Союза присвоено в 1945 году посмертно. Полный кавалер орденов славы, рядовой Фролов Никита Васильевич родился в 1914 году в деревне Каран-Азикова Мензелинского района. Погиб в 1945 году. В России семьи такой, где б не памятен был свой герой. Глаза молодых солдат, увядших глядят. Дошманга каршы көрәштә Ватаныбыз өчен яу кырында ятып калган батырларны бер минут тынлык белән искә алыйк. Почтим память минутой молчания тех, кто был и остается в нашей памяти героями своей страны, кто не дожил до наших дней, но честно и гордо защищал свою Родину.